Хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле милләттәшләр! Менә без сезнең белән изге ай, Рамазан аена аяк басабыз. Район башлыгы, башкарма комитет, район советы исеменнән сезнең барыгызны да шушы мөселман дөньясының иң зур бәйрәме белән чын күңелдән котлыйм. Исәнлек-саулык, иминлек телим һәммәгезгә дә һәм шушы Рамазан айларын сезнең белән берлектә матур итеп үткәрергә язсын дип зур теләкләр сезгә җиткерәм. Әлбәттә, быел Рамазан ае үзенчәлеклерәк үтәчәк, сез аны бөтенегез дә аңлап торасыз. Гомумән, илебезгә генә түгел, Җир шарына килгән шушы чир, афәт күпмедер шушы изге айны үзгәрүдә, үткәрүдә бездә үзенчәлекләр тудырырга мәҗбүр итә. Узган елларны инде без сезнең белән мәчетләребездә җыйналган булсак, ифтар ашларында, стадионнарда матур итеп җыйналган булсак, бүген инде, быелгысы елда инде андый мөмкинлекләр безнең булмаячак. Күреп торасыз әле, безнең бу чирнең дәвамы май башына хәтле, әле аннан соң да туктар дигән өмет күренми бүгенге көндә. Шул вакытта мохтаҗларга ярдәм итү, башкаларга ярдәм итү буенча үзебезнең район шәхесләре, кешеләре үзләреннән торган эшләрләр дип тулы ышанычта да калабыз. Изге айда без бик зур кампания алып барабыз, язгы кыр эшләренә аяк бастык бүгенге көндә. Курыкмый әйтәбез, районыбыз халкы, игенчеләре элек тә иң күп икмәк, иң бай икмәк үстергән район игенчеләре булды. Быелгы 2020 нче елның чәчү кампаниясендә дә безнең хуҗалыкларыбыз, фермер хуҗалыклары, игенчеләребез, механизаторлар зур әзерлек белән киләләр. Район тулысынча Язгы кыр эшләренә әзер һәм матур итеп без аны башлап та җибәрдек. Техниканың әзерлеге 100 процент тәшкил итә, орлыклар безнең 100 проценттан артык бүгенге көндә тәэмин ителеше. Әле моңарчы күрелмәгән, бүген инде районда 65 килограмм тәэсир итү көчендә ашлама тупланган. Чәчү ахырына инде ул где-то 75 кә чыгар дип өметләнәбез. Шуңа күрә район халкын без курыкмыйча, Әйтә алабыз, вәгъдә бирә алабыз, игенчеләребез, хуҗалык җитәкчеләре тарафыннан без быел да язгы чәчү кампаниясен шушы изге айда, Рамазан аенда матур төстә башкарып чыгарбыз дип. Әйткәнемчә, ул инде безнең көтеп алган бәйрәмнәребезнең Иң зурысы, елдан-ел инде безнең ураза тотучылар саны артканнан-арта бара. Шул ук вакытта ифтар ашлары үткәрүчеләр елдан-ел артканнан-арта бара. Элекке еллар белән чагыштыра торган түгел, дөресен әйтергә кирәк, районыбыз халкы аны көтеп ала. Шуңа күрә, хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле милләттәшләр, иминлек белән шушы Рамазан аен, изге айны үткәреп җибәрергә язсын. Чирләрне, афәтләрне районыбызга аяк бастырмасак иде. Шушы айлар нәтиҗәсендә матур гына итеп айларыбызны үткәреп һәм шушы чирләрдән дә котылып, безнең гает намазларында бергә очрашырга насыйп булсын иде. Бәйрәм белән сезнең барыгызны да!